Анкарада көндүзгө сагат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 25 октябры шимбә, сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Игътибар, бу атна ахырында Төркия авазы радиосының кыска дулкындагы ешлыгы һәм эфир вакыты үзгәрә. 26 октябрь якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндүзгө сагат 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче чириге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль армиясе Газзаның үзәгендәге Дейр-эль-Балах шәһәренең көнчыгышында 2 фәләстинле бер туганны артиллерия утында үтерде дип хәбәр итә медицина чыганаклары. Бу вакыйга тагын бер тапкыр Газза килешүен бозу очрагы булып тора. Җирле чыганаклар Анадолу агентлыгына белдергәнчә, Сәид һәм Мәсүд әл-Гаваш исемле бер туганнар сары сызык дип аталучы шикне кишкән. Бу шик Израиль тарафыннан билгеләнгән һәм аның хәрби контролендәге көнчыгыш төбәкләр белән килешү нигезендә имин дип саналучы көнчыгыш төбәкләр арасында урнашкан. Чыганаклар әйтүенчә, бу сызык җир өстендә ачык билгеләнмәгән, шунлыктан тыныч халык кисәтүсез турыдан-туры һөҗүмгә дучар була ала. Килешү нигезендә Израиль армиясе сары сызык дип аталган шикнең көнчыгышында Газза эчендәге яңа урыннарга өлешчә чигенде. Фәләстинлеләр аны вакытлы чигенү сызыгы дип атый. Шулай да сары сызык артына чигенүгә карамастан, Израиль армиясе Газза җирләренең 53%-ын контроль итә. Килешү нигезендә киләчәктә тагын да чигенү планлаштырылган. Җомга көнне Израильнең иҗтимагый каналы хәбәр иткәнчә, уңчы милли иминлек министры Итамар Бен-Гвир хөкүмәт сөйләшүләре вакытында Газза эчендәге сары сызыкка якынлашкан фәләстинлеләрне, шул исәптән балаларны да максатлы рәвештә утка тотуны таләп иткән. Газза вәкаләтләре моннан алда Израиль армиясенең сары сызыкны очраклы рәвештә кишкән яки якынлашкан фәләстинлеләргә кисәтүсез атуын белдергән иде. Килешү гамәлгә кергәннән бирле Израиль армиясе 80 тапкыр килешүне бозды. 97 фәләстинлене үтерде, шуларның 44-е узган якшәмбе һөҗүмнәрендә үлгән дип белдерә Газза матбугат хезмәте. Төркия Истанбулда Пакистан һәм Әфганстан арасында сөйләшүләрнең икенче турын уздыра. Пакистан министрлыгы сүзчесе Тахир Хусейн Әндраби башкала Исламабадта журналистларга бүгенге очрашуның шик аша террорчылыкны туктату өчен конкрет һәм тикшерелә торган күзәтү механизмы булдыруны максат итеп куюын белдерде. Әфганстан вакытлы идарә сүзчесе Забихулла Мөҗахид делегацияләрен Ички эшләр министры урынбасары Мәүләви Рәхмәтулла Нәҗип җитәкли дип белдерде. Үткән атнада шик буенда булган каты бәрелешләрдән соң Доха шәһәрендә Катар һәм Төркия арадашчылыгында Исламабад белән Кабул арасында сөйләшүләр узды һәм ике якта хәзерге вакытта гамәлдә булган утны туктату килешүенә иреште. Кремль сүзчесе Дмитрий Песков Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин һәм АКШ илбашы Дональд Трампның киләчәктә саммит үткәрү мөмкинлеге барлыгын белдерде. Әйе, илбашы Трамп әлегә саммит оештыру турында уйламавын белдерде, ләкин соңгы 2 көн эчендә ул бу очрашуның киләчәктә үткәрелү мөмкинлеген кире какмавын берничә тапкыр кабатлады дип әйтте ул. Песков конкрет даталар яисә детальләр килешелмәгәнлектән планның бозылуы турында сөйләүне дөрес түгел дип саный. Трамп та Путин да вакытын бушка сарыф итәргә теләми. Алар очрашу өчен генә җыелырга ниятләнми дип өстәде ул. Сүзче лидерлар очрашуының нәтиҗәле булуы өчен башта министрлар дәрәҗәсендә әзерлек эшләре үткәрелүен аерым алганда, Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров һәм АКШ дәүләт сәркатибы Марко Рубио тарафыннан эшләр башкарылырга тиешлеген ассызыклады. Украина белән мөнәсәбәтләр турында сорауга җавап биргәндә ул сөйләшүләрнең хәзерге хәленең озын пауза булуын, моның Киевның сөйләшүләр процессын тизләтү теләге булмавы белән бәйле икәнен әйтте. Көнбатышның яңа санкцияләренә килгәндә Песков булай дип белдерде. Хәзер без игълан ителгән санкцияләрне анализлыйбыз. Әлбәттә, без үз мәнфәгатьләребезгә туры килгәнчә эш итәчәкбез. Бу безнең төп максат булып кала.
Türkiye ovozı dolqunlarında соңғы хәбәрләр тыңлайсыз. AQShның яңа санкцияләре Русиянең ике зур нефть җитештерүчесе Роснефть һәм Лукойлга шактый зур зыян салды. Роснефть акцияләре җомга көнне 3%-ка кимеп, $4,19 төште, көн дәвамында $4,12 кадәр арзанайып, 2023 елның май аеннан бирле иң түбән дәрәҗәсенә иреште. Бу исә ширкәтнең базар бәясеннән 127 миллиард сумны юк итте. Лукойл акцияләре 2 көн эчендә 7,2%-ка төште һәм $3,66 миллиард югалтты. Лукойлның төп акционеры миллиардер Вахит Аликперов ширкәтнең 28% өлешенә ия. Базар мәгълүматларына күрә 2 көн эчендә ул $1 миллиард артык акчасын югалткан. Аналитиклар әйтүенчә, Дональд Трамп кабат AQSh илбашы булганнан соң беренче тапкыр кертелгән бу санкцияләр Русиянең энергия секторын тагын да зәгыйфләтергә мөмкин. Альфа-банк аналитиклары Роснефть һәм Лукойлның чит ил партнерлары саны икенче дәрәҗә санкцияләрдән курку сәбәпле кими ала. Бу исә Һиндстан һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре кебек төп базарларга тәэминатны үзәргә мөмкин дип кисәтә. Вашингтон Мәскәүнең иң зур ике нефть ширкәтенә санкцияләр керткәннән соң 2 көн узгач, Русиянең төп икътисади вәкиле җомга көнне AQShка сөйләшүләр өчен килүе турында белдерде. Бу сәфәр Русия илбашы Владимир Путинның якынча 4 ел дәвам иткән Украина сугышын туктатуга ризалашудан баш тартуына карата AQShның ачуы арткан вакытка туры килә. Билгеле булганча, бу атнада Дональд Трамп Будапештта Путин белән планлаштырган сөйләшүләрне вакытны бушка уздырмау өчен дип гамәлдән чыгарды. Элекеге Goldman Sachs банкиры һәм Стэнфорд университеты тәмамлаган Дмитриев санкцияләрнең кире тәэсир ясаячагын һәм гади америкалылар өчен бензин бәяләрен арттырачагын әйтте. Русия белән икътисади хезмәттәшлек мөмкинлеге әле дә бар, ләкин бу Русиянең мәнфәгатьләренә хөрмәт белән каралган очракта гына дип өстәде ул. Электрон сәүдә гиганты Amazon AQShtагы эшчәнлегендә автоматлаштыруны киңәйтү өчен күләмле әзерлек башкара. Бу хакта ширкәтнең документлары һәм интервьюларга нигезләнеп New York Times хәбәр итә. Көтелгән үзгәрешләр киләчәктә хезмәткәрләр санын кискен киметергә мөмкин. Компаниянең роботехника бүлеге Amazondагы эш процессларының 75%-ын автоматлаштыру максатын куя. Бу исә киләсе берничә ел эчендә AQShtагы 2 миллионнан артык кешенең эшкә алынуын киртәли. Документларга караганда, бу автоматлаштыру стратегиясе 2027 елга кадәр 160 мең яңа хезмәткәргә ихтыяҗны бетерергә һәм 2025-2027 еллар арасында якынча $12,6 миллиард акчаны янга калдырырга мөмкинлек бирәчәк. Шулай компания 2033 елга кадәр товар сатуын 2 тапкыр арттыруны максатын куя. Ләкин бу хезмәткәрләр санының шул ук дәрәҗәдә үсмәүен аңлата. Amazon бу инициативаның хезмәткәрләрне кабатланган эшләрдән азат итәчәген, шул ук вакытта роботларга техник хезмәт күрсәтү, программа инженерлыгы һәм системалар идарәсе өлкәсендә яңа техник эш урыннары тудырачагын белдерә. Amazon вәкиле Келли Нантел бу хәбәрләргә каршы чыкты, документларның тулысынча тәмамланмаган булуын һәм компаниянең киңрәк хезмәткә алу планын чагылдырмавын әйтте. Нантел Amazonның якынлашучы яллар сезоны өчен 250 мең хезмәткәрне эшкә алу ниятен белдерде, ләкин бу эш урыннарының күпме өлешенең даими булачагын ачыкламады. 2018 елдан бирле Amazonның AQShtагы хезмәткәрләре саны якынча 1,2 миллионга җитте. Бу аны илнең иң зур хосусый эш бирүчеләренең берсе итә. Бу соңгы хәбәрләр иде. Кытай 20 елдан артык дөнья сәүдәсенә үзенә өстенлекләр биргән статусны саклап килде. Ул үсеп килүче ил статусы. Хәзер исә Пекин бу статус бирә торган өстенлекләрдән баш тартуын белдерә. Бу адымнан күп башкалалар канәгать калса да, Вашингтонда бик соңга калган адым дип кимсетеп бәяләнде. Ләкин бу карарның артында тагында тирәнрәк хикәя ята. Глобаль сәүдәдән кем файда күрә һәм бу көчнең ничек үзгәрүе турындагы хикәя. Бүгенге тапшыруда Кытайның белдерүенең ни өчен хәзер бик мөһим булуына һәм киләсе елларда сәүдә кагыйдәләрен ничек үзгәртә алуына тукталабыз.
Бу бүлек 2025 елның 25 сентябрендә ТРТ Волтта басылып чыккан Казим Аламның Кытай ни өчен үсеп килүче ил статусыннан баш тарты исемле мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Кытай дөньяның игътибарын җәлеп иткән карар кабул итте. 24 сентябрьдә Кытай премьер-министры Ли Цзян моннан соң Кытайның бөтен дөнья сәүдә оешмасы кысаларындагы сәүдә килешүләрендә үсеп килүче илләргә бирелә торган махсус һәм аермалы мөнәсәбәтне таләп итмәячәген белдерде. Бөтен дөнья сәүдә оешмасы илләр арасында сәүдә кагыйдәләрен билгеләүче оешма. Бу кагыйдәләр тагын да гадел, ачык һәм алдан фаразлана ала торган бөтен дөнья сәүдә системасы булдыру, бай һәм ярлы барлык илләрнең сәүдә файдасын күрә алулары өчен әзерләнгән. Кытай 2001 елда бөтен дөнья сәүдә оешмасына кушылганда, аның икътисады бары тик 1 триллион 300 миллиард доллар күләмендә иде. Бүген исә ул якынча 19 триллион доллар белән АКШтан соң икенче урында тора. Бөтен дөнья сәүдә оешмасы 1995 елның 1 гыйнварында Советлар Берлеге таркалганнан соң берничә ел узгач нигезләнде. Ул икенче бөтен дөнья сугышыннан соңгы иң зур халыкара сәүдә реформасы буларак бәяләнде. Глобаль оешма әгъза илләргә ирекле сәүдәне эш урыннары булдыру һәм тиз икътисади үсеш чарасы буларак куллану мөмкинлеген бирде. Ләкин глобаль сәүдәнең кинәт ирекле булуы артта калган илләр өчен җитди кыенлыклар тудыра ала иде. Мәсәлән, АКШ һәм Германия кебек алга киткән икътисадлар үсеп килүче илләрне арзан товарлар белән тутырып, аларның җирле җитештерү тармакларын юкка чыгара һәм яңа сәнәгать аскырмаларын җимерә ала иде. Бөтен дөнья сәүдә оешмасы Кытай кебек илләргә үсеш мөмкинлеге бирде. Үсеп килүче илләргә үз базарларын тулысынча ачканчы озынрак күчүчере бирелде. Алар бай икътисадларга экспорт ясаганда сәүдә киртәләре азрак булды. Һәм алар климат үзгәрешенә каршы көрәш фонды кебек халыкара фондларга өлеш кертергә тиеш түгел иде. Бу Кытай өчен бик мөһим иде. Бу аның сәнәгатен төзү, эш урыннары булдыру һәм миллионлаган кешене ярлылыктан коткару өчен вакыт дигән сүз иде. Авропа Берлеге комиссиясе сүзче урынбасары Олаф Гиль Кытайны тагын да күбрәген эшләргә чакырып, бу үзгәрешне алдан төзелгән килешүләрдә дә чагылдыру кирәклеген әйтте. Ул Кытайның киләчәктәге сәүдә килешүләрендә үсеп баручы ил статусын кулланмау карарын хуплап чыкты. Ләкин шулай ук Кытайның гамәлдәге килешүләр кысаларында да бу статустан файдалануны туктатырга тиешлегенә катгый ышануларын белдерде. АКШ инде күптәннән Кытайның үсеп килүче илләргә каралган өстенлекләрдән файдалану өчен бик зур һәм бик көчле булуын әйтә. Ике партиядан да ил башлары Пекинны системаны үз файдасына куллануда гаепләде. Ләкин Пекин моңа каршы чыга, аның нинди дәлиле бар? Әйе, икътисады бик зур, ләкин кеше башына туры килгән крем һаман да бай илләр дәрәҗәсеннән күпкә түбән. Соңгы 40 елда Кытай икътисадының зур үсешенә карамастан, АКШтагы уртача крем Кытайдан 6 тапкыр күбрәк. Кытай премьер-министры Ли Цзян бөтен дөнья сәүдә оешмасы килешүләре кысаларында бу титулга бәйле өстенлекләрне таләп итмәсә дә, Кытайның һәрвакыт үсеп килүче ил булачагын әйтте. Бу статус Кытайның озын мөддәтле стратегик максатларының бер өлеше. Кытай еллардан бирле үзен АКШ өстенлек иткән дөнья тәртибенә каршы чыккан глобаль көньяк дип аталган төркемнең лидеры итеп саный. Алайса Кытай бу карарны нигә хәзер кабул итә? АКШ күптән Кытайның глобаль сәүдә системасында махсус өстенлекләр алу өчен үсеп килүче ил статусын куллануны туктатуын таләп итә. Гыйнвар аенда хакимияткә килгән Трамп идарәсе тамакхана салымнарын гүя зур сәүдә дефицитын киметү һәм глобаль тәэмин итү чылбырын үз файдасына яңадан формалаштыру максатында Русия кебек көндәшләренә генә түгел, шул ук вакытта Һиндстан һәм Канада кебек берлектәшләренә карата да икътисади корал итеп кулланды. Шуңа күрә Кытай дөнья күләм сәүдә системасына басым көчәйгән вакытта аны ныгытырга теләвен белдерә. Дөнья күләмендә хөкүмәтләр тамгахана салымнарын арттыра, импортны чикли, ирекле сәүдәнең киләчәгенә шикләнеп карый. Кытай сәүдә министрлыгы АКШның исемен әйтмичә, бу карарны күп яклылыкны һәм сәүдә тотрыклылыгын яклау ишарәсе итеп кабул итүен белдерә.
1 триллион 300 миллиард долларлык икътисадтан 19 триллион долларлык икътисадка кадәр Кытай Бөтен дөнья сәүдә оешмасына кушылганнан бирле озын юл үтте. Үсеп килүче ил статусыннан баш тарту символик булырга мөмкин, ләкин бу Кытайның ничек күренергә теләве турында яңа этапка ишара итә. Ул моннан соң сакланмый, ләкин дөньяның иң байлары белән дә тигез түгел. Һәм бу бер сорауны җавапсыз калдыра. Сәүдә сугышлары һәм иттифаклар үзгәргән чорда Кытай глобаль сәүдә кагыйдәләрен формалаштыруда нинди роль уйнаячак? 2025 елның 25 сентябрендә ТРТ Wordта басылып чыккан Кытай ни өчен үсеп килүче ил статусыннан баш тартты дигән мәкаләгә нигезләнгән язманы тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Мен 1969 елда хәрби түнтәрелеш ясап, Ливиядә хакимиятне үз кулына алган, сәяси һәм дипломатик тәрәккыятләре белән танылган Муаммар Каддафиның 2011 елның 20 октябрендә гомере өзелде. Ул хакимияткә килгән көннән башлап үлеменә кадәр халыкара масса күләм мәгълүмат чараларының иң күренекле сәяси шәхесләренең берсе иде. Каддафи 1988 елда авиация тарихына Локерби фаҗигасы дип кирип калган Шотландия өстендә булган шартлау нәтиҗәсендә юлчы очкышы килеп төшкән вакыйгадан соң газетларның беренче битләрендә урын алды. Каддафи 243 юлчы, 16 экипаж әгъзасы һәм 11 кешенең гомерен өзгән һөҗүмгә буйрык биргән дигән гаепләүләрне кире какты. Әмма 15 ел үткәч Каддафи Ливиянең Локерби фаҗигасы өчен җаваплылыгын таныды һәм корбаннарның гаиләләренә компенсация түләүгә ризалашты. Шул ук вакытта һөҗүм буйрыгын бирмәвен тагын бер тапкыр кабатлады. Көнбатыш матбугаты гарәп язы дип атаган хәрәкәт Тунистан соң 2011 елда Каддафи хакимиятендәге Ливиягә да килеп җитте. 15 февральдә кораллы төркемнәрнең хакимияткә каршы күтәрелүе тиз арада ил күләмендә таралды һәм армияның катнашуы белән ватандашлар сугышына әйләнде. Башта Франция һәм башка көнбатыш илләренең ярдәме белән башкала Триполи гысьянчылар кулына күчте. Триполидан туган җире Сиртка качкан Каддафине берничә көннән соң гысьянчылар эләктерде һәм ул үтерелде. Аның мәете 4 көннән соң Сахара чүленең билгесез урынына җирләнде. Каддафи үлгәннән соң илнең көнбатышындагы башкала Триполи белән көнчыгыштагы Бенгази шәһәрен контроль итүче төркемнәр арасында барган хакимият көрәше Ливияне 10 ел дәвам иткән тотырыксызлык дәвренә этәрде. Русия Чеченстан сугышы вакытында кораллы Чечен төркеме 2002 елның 23 октябрендә Мәскәү театрына бәреп кирде. Кич белән булган баскын вакытында чеченнәр театрдагы якынча 800 кешене тотык итеп алды. Русия армиясының бер атна эчендә Чеченстаннан чигенүен таләп иткән кораллы төркем белән алып барылган сөйләшүләр нәтиҗәсендә араларында туристлар, хатын-кызлар һәм балалар да булган 60 кеше азат ителде. Баскын вакытында чит илдә булган һәм ашыгыч рәвештә Мәскәүгә кайткан ил башы Владимир Путин сөйләшүләр алып бармаячакларын белдерде. 3 көннән соң иртәнге сәгатьләрдә Русия армиясе коткару операциясын башлады һәм кораллы чәчәннәрне чыгару өчен бина эченә агулы газ җибәрде. Операция нәтиҗәсендә баскында катнашкан 50 кешелек кораллы төркем белән бергә 118 тотыкта үлде. Русия махсус кешеләренең операциядә агулы газ куллануы һәм тотыкларның да үлемгә дучар булуы көнбатыш илләрендә кискен реакция тудырды. елның 23 октябрендә Ван шәһәрендә Төркия Җумһурияте тарихындагы иң көчле 2 зилзилә булды.
6,7 бал зурлыгындагы беренче зилзиләдән 18 көн узгач, бу юлы 7,2 баллы тагын бер көчле җир тетрәү барлыкка килде. Ике зилзиләдә 644 кеше һәлак булды, 4000-нән артык кеше яраланды. Ван һәм аның тирәсендәге районнарда 3000-гә якын бина җимерелде. Нечкә озын дизайны белән коммерция очышларына яңа караш китергән суперсоник юлчы очкычы Concorde 2003 елның 24 октябрендә Нью-Йорк белән Лондон арасында соңгы коммерция рейсын ясады. 125 юлчы сыйдырылышлы һәм тавыш тизлегеннән 2 тапкырга тизрәк оча алган очыш бәясе югары булганга аз җитештерелгән бу очкычны Франция, Англия бергә эшләп чыгара иде. Беренче очышын 1969 елда башкарган очкычлардан берсенең 2000 елның 25 июлендә Париждан очып киткәннән соң 1 минут ярым узгач килеп төшүе Concorde очкычларының очышлары бетүендә мөһим фактор булды. Төркиядә телевидение һәм спорт медиасының танылган шәхесе Халид Кваныч 2022 елның 25 октябрендә вафат булды. 1955 елдан бирле Төркия телерадио компаниясе ТРТдә уңышлы карьера ясаган Кваныч, аеруча 23 апрель милли мөстәкыйльлек һәм балалар бәйрәме чаралары, Олимпиада уеннары һәм халыкара спорт чараларын алып барган һәм тамашачының күңеленә кереп калган күренекле шәхес иде. Мең еллыкның беренче иреге. Мақтарам тамашар, Түркия авазы радиосының татар телендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц ашлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey What is радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче ортада 42 дәрәҗә көн чыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trtdinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Мөхтәрәм тамашачылар, исегезгә төшерәбез. Бу атна ахырында Түркия авазы радиосының эфир вакыты һәм кыска дулкындагы яшьлыгы үзгәрә. 26 октябрь якшәмбе көненнән башлап тапшырыбызны Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 килогерц эшлыгыннан тыңлый аласыз. Тапшырыбыз турында уй фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тамашачылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.